Кичке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә. Хәзер булачак темалар турында. Тәҗрибә уртаклашу һәм бер-беренең фикерен ишетү. Казанда бу көннәрдә дөнья күләмендәге конференция бара. И мы очень рады, я думаю, хотелось, чтобы тоже получили много пользы. Төрле илләрдән җыелган белгечләр фикерен Илдар Сафиуллин да тыңлап кайтты. Хаталарны табалар һәм төзәттерәләр. 240 табылгандыр. И шуларның где-то бер 180-не төзәтелде бу шушы көнгә. Дөрес язылмаган татарча элмә такталарны фаш иткән татарстанлыларны бүләкләделәр. Алар белән Фәрүзә Мәҗитова аралашты. Ил күләм программа буенча тагын бер балалар бакчасы әзер. 2-3 атна эчендә монда инде әти-әниләр үз балаларын китерә башларлар. Казанда федераль бюджет ярдәмендә тагын күпме социаль объект төзеләчәк. Динә Исламдинова репортажы. Туполев җәмгыятенең директорлар советы рәисе итеп бүген Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов сайланды. Бу карарны Казан авиация заводында үткән утырышта кабул иттеләр. Туполев компаниясе Мәскәүдәге конструкторлык бюросы һәм Горбунов исемендәге Казан авиация заводын берләштерә. Стратегик авиация һәм ерак очышлар өчен исәпләнгән самолетларның барлык төрләрен дә җитештерәләр. Компаниянең алдагы үсеш планнары нинди? Гөлнар Сайфетдинова дәвам итә. Я вас попрошу сюда вношу предложение избрать председателя директора Александровича Миңнеханова. Кто против, передаем вам бразды правления. Я просто... Директорлар советы утырышында шулай яңа рәис итеп Рөстәм Миңнехановны сайладылар. Туполев җәмгыяте авиация өчен ракеталы очкыч һәм самолетларны проектлау, җитештерү һәм сатудан соң хезмәт күрсәтү буенча Россиянең алдынгы предприятиесе санала. Тармакны алга таба да үстерү бурычы тора. Какие вопросы у нас возникают, и локальные, местные вопросы тоже в интересах предприятия, в интересах акционеров Туполев будем вместе решать. Поэтому спасибо за доверие. Будем трудиться во благо авиационной промышленности Российской Федерации. Җәмгыятьтә хәзер төп көчләр кулачлы проектка юнәлтелгән. Алар Ту-160 очкычын сериялы җитештерүне торгызу белән бәйле. Бүгенге утырышта әйтелгәнчә, проектка җитди инвестицияләр генә түгел, җитештерүгә кадрлар җәлеп итү, эшчеләр һәм аларның гаиләләре өчен шартлар тудыру да таләп ителә. Бу нисбәтән республика җитәкчелегенең дә ярдәме мөһим. Хотим, чтобы вместе с объединенной авиастроительной компанией, с Ростехом, с коллегами, обеспечить эффективную работу авиационного комплекса в интересах нашего российского государства. Утырыш барышында предприятиянең финанс-икътисади эшчәнлеге, дәүләт оборона заказы нигезендә килешүләрнең үтәлүе һәм яңа заказларга әзерлек мәсьәләләренә тукталдылар. Авиация заводының 2028 елга кадәр 364 миллиард сумлык килешүләре бар инде. Август ахырында предприятиедә оборона министры Сергей Шойгу да булып киткән иде. Рөстәм Миңнеханов белән бергә ракета йөртүче Ту-160 самолетын ничек камилләштерүләрен карады. Министр киләсе елларда Татарстанның хәрби сәнәгать комплексы предприятиеләре заказсыз калмаячак дип ышандырды. Идет программа по самолетам. Монда хәзер Ту-22 самолетлары буенча программа бар. Безнең өчен Ту-214 очкычлары эшләнә. Ту-95-ны тулысынча яңарту бара. Тагын бер мөһим юнәлеш бу килешүләрне башыннан ахырына кадәр алып бару. Самолетны тапшырганнан алып, аның кулланылышын тәэмин итүгә кадәр. Бүген үсеш юлларын тагын бер кат барладылар. Гөлнар Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Элмә такталардагы хаталарны фаш итеп төзәттерү өчен көрәшүчеләр бүген Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән оештырылган бәйгегә нәтиҗә ясалды. Туган телгә битараф булмаган татарстанлылар республиканың төрле шәһәрләрендәге хаталы юл билгеләрен, урам торак пунктларының исемнәрен, кибет, кафе утамаларын фотога төшереп, халык контроле порталына юллый. 1 февральдән алып 1 сентябрьгә кадәр 56 кешедән 3200-дән артык гариза килгән. 10 кеше конкурста җиңү яулый. Фәрүзә Мәҗитова дәвам итә. Элек язылган хөр дип. Менә хөр көнне дип. Фотога төшердем дә народ контролена җибәрдем. Шуннан соң бер ай үткәч бу хата төзәтелә. Ирек Хәйруллин Казанда, Чаллыда да, Әлмәттә дә барысы 240-ка якын хата таба һәм 180-гә якынын төзәттерә алган. Хаталарны мин үзем эзләп йөрмим инде. Менә просто игътибар итәм. Үзенә үзе килеп чыга, рульдә җиргәндә
карап китәм дә инде жол күрсәткечләрен карыйсың шул светофорда торганда, үтеп барганда бинаның адрес элмә тактасын карыйсың да инде. Күренекле татар шәхесләре исемнәрен йөрткән урам атамаларында хаталар аеруча күп ди Алабугадан Гөлназ Титова. Язучы Шихабетдин Марҗани урамы бит инде ул рус телендә дә Марҗани, ул татар телендә дә Марҗани. Тази Гыйззат. Тази Гыйззат бит инде русча. Татарча Таҗи Гыйззат. Ул дагы нишләп торган рус телендә генә бара бөтен җирдә. Берничә кибеттә очрады тәнәфессез, ялсыз дигәнне, сыз тәнәфес, сыз ял. Хаталарның нинди генә тапмаганлар: укытучылар, укучылар, студентлар, төрле һөнәр ияләре. 7 ай эчендә 3300 ләп хатаны халык контроле порталына юллый. Татар теленә битараф булмаган 56 кеше арасыннан иң күп хата табып җибәргән 10-сын бүген Дәүләт Советында бүләкләделәр. Бу бәйге Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе тәкъдиме белән оештырыла һәм хаталар проблемасына игътибарны арттырырга ярдәм итә. Ул бик зур титаник һәм озак вакыт башкарырга кирәкле хезмәт һәм бик нечкә хезмәт. Әмма ләкин безнең телебез, татар телебез, ул нәфис матур тел, ул бит дөньядагы иң дәрәҗәле 14 телнең берсе. Ул дәрәҗәле, хөрмәтле, кадерле тел булырга тиеш. Хаталарны фаш итү генә аз, киләчәктә элмә такталарның дөрес язылуын тәэмин итәргә кирәк ди галимнәр. Ни өчен шушындый мәсьәлә килеп чыга дигән сорау тула. Ни өчен районнарда, шәһәрләрдә шушы кадәр хаталы язулар килеп чыга? Сәбәбе нәрсә? Димәк, системада, димәк, механизмда ниндидер җитешеп бетмәгән, эшләнеп бетмәгән эшләребез бар. Хокукый яктан. Бүген конкурста катнашучылар проблеманы хәл итүнең үз алымнарын тәкъдим итте. Язганда хата китмәсен өчен республикадагы авыл һәм шәһәр атамаларының 2 телдә дә бердәм реестрын булдырырга кирәк диләр. Элмә такталардагы язуларның дөрестлеген тикшереп, аларны бастырырга рөхсәт бирә торган махсус комиссия булдыру мөһимлеген дә ассызыкладылар. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казан үзәгендә Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Вафира Гыйззатуллина истәлегенә мемориаль такта ачылды. Бүген аның арабыздан китүенә инде 20 ел. Җырчының гомере фаҗигале төстә юл һәлакәтендә өзелгән иде. Истәлек тактасы Татарстан урамындагы 7нче йортка куела. Вафира Гыйззатуллина монда 19 ел яшәгән. Бүген аны искә алырга хезмәттәшләре, туганнары, дуслары һәм тамашачысы җыелды. Вафира Гыйззатуллина гастрольләр белән Советлар Союзының һәр республикасында булган, хәтта Германия, Австрия, Америка Кушма Штатлары, Кубада концертлар куя. Сопрано тавышлы җырчы тамашачылар хәтерендә классика һәм эстрада җырларын оста башкаручы буларак истә кала. Тиздән Казанда танылган җырчы турында фильм төшерергә дә җыйналар. Бер яктан бик моңсу көн, бик моңланабыз, әниебезне сагынабыз, моңлы сандуачыбызны. Бер яктан шатланабыз, чөнки бүген мемориаль такта ачыла әниемә. Чын мәгънәсендә ул халкыбыз өчен тырышты. Чын мәгънәсендә ул үзенең сәнгать өчен эшләде, тырышты. Күп җырлар яздырды, оркестрлар белән чыгыш ясый иде. Шуңа күрә ул безнең өчен бик зур югалту дип саныйм. Шәбәксарда бөтен төрки халыкларының җыены булды, курултайы. Шул курултайда ул чыгыш чыкты да, нидә ут сүнде. Ут сүнгәннән соң җегетләр ди, монда хәзер шал булмаенда ди, микрофон юк, әйдәгез дип, менә бөтен халыкны күтәреп, кан буранын җырлый башлады. Иртәгә илдә Дәүләт Думасы депутатларын сайлау башлана. 3 көн дәвамында 17, 18, 19 сентябрьдә Татарстанлылар партияләр һәм кандидатлар өчен тавыш бирә алачак. Бүген Россия президенты Владимир Путин ил халкын сайлауда актив катнашырга чакырды. Барыбызда парламентка үз вәгъдәләрен үти алган эшлекле һәм абруйлы кешеләр килүен теле диде ул. Сайлау уңаеннан Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та республика халкына мөрәҗәгать итте. Хөрмәтле ватандашлар, уважаемые татарстанцы, в ближайшие 3 дня нам предстоит избрать депутатов Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации. Это важные события определить вектор развития страны на предстоящие 5 лет. Татарстан традиционно имеет весомые представительства в Государственной Думе, активно участвует в реализации федеральных проектов и программ.
Бүген Татарстан яшәү һәм эшләү өчен уңайлы, тотрыклы һәм уңышлы төбәк. Милләтара һәм динара тынычлыгы безнең горурлык. Нам поступило большое количество предложений избирателей. Это предмет особой заботы всех органов государственной и муниципальной власти. Дорогие друзья, призываю вас проявить активную жизненную позицию, прийти на избирательный участок с 17 по 19 сентября и сделать свой выбор в пользу кандидатов, которые своими реальными делами способствуют развитию Татарстана. Кадерле дуслар, барыгызга да исәнлек, саулык, бәхет һәм имин тормыш телим. Чүпне кичкенәдән үк айырып җыярга өйрәтәчәкләр. Казанның Весна торак комплексында сабыйларда табигатькә сакчыл караш тәрбияләүче тагын бер балалар бакчасы ачылды. Ул торак һәм шәһәр мөхите ил күләм проекты буенча төзелә. Бүген әлегә мәктәпкәчә белем бирү учреждениесен Казан мэры Илсур Мешендә карады. Шәһәр башлыгы биредә башкалада ил күләм проектларны тормышка ашыруга багышланган киңәшмә дә уздыра. Тулырак Динә Хисамиддинова. Мы создали условия такие, чтобы ребенок чувствовал себя как дома. Бу торак комплекстагы балалар бакчасы республикадагы үзенчәлекле учреждение. Табигатькә сакчыл караш биредә сабый чактан ук сеңдерелә. Әйтик, алар кичкенәдән үк чүпнең айрым җыярга өйрәнәчәк. Без яшел флаг халыкара программа буенча эшләргә телибез. Чүпне айрым түгәргә өйрәтәбез, махсус дәресләр өйрәтәбез. Монда заманча уенчыклар, укыту әсбаплары, физик культура залы, логопед бүлмәсе. Балаларга тәрбия һәм белем бирү өчен барлык шартлар бар. Монда тиздән 123 бала йөриячәк. Барлыгы 6 төркем, шуның 2се 3 яшькәчә кадәрге сабыйлар өчен. Төзелеп кенә килүче торак комплекста бакчага 400-гә якын сабый чират көтә. Алар өчен яңа балалар бакчасы илкүләм проект буенча ярты ел дигәндә сафка бастырылган. Әлеге көне кадәр шундый ук балалар бакчасы моннан ярак түгел бар. Ул узган елны ачтык без аны, һәм инде шул ук балалар бакчасының икенче бинасы буларак без бу балалар бакчасын быел да ачабыз. Быел Казанда 9 бакча ачылды. Аларның 3-се ил күләм проект буенча төзелә. Киләсе елда башкалада тагын 8 балалар бакчасы эшли башлар дип көтелә. Моннан тыш мәктәпләргә дә игътибар зур. Быел федераль бюджет ярдәме белән Ершов урамында 1501 урынга исәпләнгән һәм Салават күпере торак комплексында 1224 урынлык мәктәпләр төзелде. Раньше мы гордились тем, что Элек бер ел эчендә бер мәктәп төзибез дип горурлана идек. Узган 3 елда исә ил күләм проектлар ярдәмендә без 6 мәктәп һәм 26 балалар бакчасын кулланышка тапшырдык. Ясле төркемнәренә чиратны 2000 кешегә кыскарттык. Ләкин бу да җитми әле. Шәһәрдә белем бирү учреждениеләре төзү өчен 40 урын каралган. Булачак мәктәпләрне һәм балалар бакчаларын ил күләм проектларга кертү системасы төзелгән. Быел Казанда төрле тармакларда 21 төбәк һәм 10 ил күләм проект тормышка ашырыла. Моның өчен 11 миллиард сумга якын акча бүленеп бирелгән. Шуның 8 миллиард ярымы федераль бюджеттан. Динә Хисамиддинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстанның 17 районына 21 ашыгыч ярдәм машинасы тапшырылды. 19-ы Газель, 2-се УАЗ Патриот. Алар заманча итеп пандемия шартларын исәпкә алып җиһазландырылган. ЭВЛ аппаратлары, кислород белән тәэмин итүче җайланмалар, электрокардиограф та бар. Асфальт булмаган юлларда яңгыр яуганнан соң яисә кар көртләрендә батып калган очракта да тиешле медицина ярдәмен күрсәтә алачакбыз ди баш табиблар. Пандемия чорында тиз ярдәм күрсәтү өчен ашыгыч ярдәм машиналары санын арттыру мөһимлеген искә алып, быел республиканың сәламәтлек саклау оешмалары 400-дан артык шундый яңа транспорт белән тәэмин ителгән. Машина получает не только города. Шәһәрләрдә генә түгел, авыл җирлекләрендә дә ашыгыч ярдәм машиналарының артуы куандыра. Бу медицина ярдәме вакытында һәм тиешенчә күрсәтеләчәк дигән сүз. Алда бик зур эшләр башкарыла инде. Көндә скорый машиналары линиядә, төрле хәлләр була эш вакытында. Бу машиналарны безгә бирү бик кирәк булды. Татарстанда тагын 51 кеше ковид белән авырый башлаган, аларның 22-сен хастаханәгә салалар, 29 кеше өйдә дәвалана. Бу хакта оператив штаб хәбәр итте. Вирус йоктыручыларның күбесе Казанда 26 очрак, Чаллыда да авыручылар арта. Бу тәүлектә 16 яңа очрак. Россиядә бүген 19 меңнән артык кешегә ковид диагнозы куйганнар. Татарстанда 1 миллион 49 мең кеше вакцина ясаткан, шуларның 905 меңнән артыгы икенче дозасын да алды. Узак вакыт ихтияҗ булмый торганнан соң Татарстанда фатир өчен кредитны күбрәк ала башлаганнар. Әлеге хәл бәяләргә тәэсир итәрме? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз.
Көнкүрештәге икенче чималны әрәм-шәрәм итмичә, заманча технологияләр кулланып, яңадан эшкәртергә, яшел икътисадка күчәргә. Булар хакында бүген Казанда узучы TCI халыкара конференциясендә фикер алыштылар. Исегезгә төшерәбез, глобаль мәсьәләләр күтәрелүче әлеге чара кичә башланып киткән иде. Бүген аның төп өлеше анда Татарстан һәм Россиянең иң зур нефть һәм химия оешмалары җитәкчеләре, 30дан артык илдән төрле компания вәкилләре дә катнаша. Заманча икътисад, технологияләр һәм табигатьне саклау буенча алдынгы фикерләр турында Илдар Сафиуллин. Әлеге чарада үзеңне чит илдә сыман хис итәсең. Ул инглиз телендә бара, чөнки чит илдән кунаклар күп, әмма пандемия сәбәпле күп кеше онлайн элемтәдә. TCI конференциясенең дәрәҗәле кунаклары Рөстәм Миннеханов, Үзбәкстанның инновациялар үсеше министры, нефть һәм химия сәнәгате оешмалары җитәкчеләре. Татарстан президенты республика икътисадының кластер рәвешендә үсешен билгеләп үтте. В 2015 году стратегию развития республики до 30 года мы заложили кластерный подход социально-экономического развития республики. Она базируется на таких кластерах, как нефтегазовый, химический комплекс, машиностроение, энергетики. Они создают запросы на инновации, внедрение научных разработок, кооперационные связи. Кластер улы бер юнәлештә эшчәнлек алып баручы оешмаларның берләшүе дигән сүз. Шул рәвешле предприятиеләр зур проектларга алынырга мөмкин. Бөтен дөнья икътисад форумы президенты онлайн элемтәгә чыкты һәм шул темага кагылды. Татарстанда Таиф, Татнефть, Сибур оешмалары бар. Алар безнең төп хезмәттәшләр. Хәзер дөньяда дәүләт белән шәхси оешмаларның хезмәттәшлеге арта. Соңгы елларда дөньяда төрле кыенлыклар барлыкка килде. Мисал өчен пандемия, климат үзгәреше. Безгә аларга яраклашырга кирәк. Бүгенге чарага Сибур холдинги идарәсе рәисе Дмитрий Конов та килгән иде. Ул углеводородны һавага чыгаруны киметү буенча нинди эш алып барылуын сөйләде. Мы вместо того, чтобы покупать углеводородное сырье. Углеводород чималын 2 зур оешмадан алганчы без 32 төбәк операторыннан алырга мөмкин булган шартларны карыйбыз. Шул рәвешле чимал икенче тапкыр эшкәртелә һәм һавага яңадан зыяны килми. Без яшел технологияләр дибез. Углеводородны һавага чыгаруны киметү өчен яңа технологияләр куллану зарур. Татнефть җәмгыяте җитәкчесе Наил Маганов углерод бистәсе проектын тәкъдим итте. Ул 150 кешегә исәпләнгән. Анда яшәеш тулысынча биоягулыкка нигезләнгән булачак ди ул. Татнефтьнең тагын бер проекты ягулыкка биокушылмалар истәү технологиясе хәзер сынаулар уза. Без зур оешма буларак үз бурычыбызны аңлыйбыз. Ул кластер системасы, кешеләр яңа икътисадка тизрәк күчсен өчен яңа таләпләр куела. Тагын бер мәсьәлә инновациялы икътисад үсеше турында Үзбәкстан министры чыгыш ясады. Бу илдә яшәүчеләрнең 60% 30дан яшьрәк, әмма 18 миллион кешегә эш юк. Шуңа күрә Үзбәкстанда стартаплар экосистемасы булдырыла, югары уку йортлары һәм технопарклар төзиләр. Фәнни реформалар үткәрүдән тыш тулы бер экосистема булдырырга кирәк. Без үзебез өчен тотырлык үсеш программасын билгеләдек. Бурычыбыз дөньяның икътисады яктан алга киткән иң көчле 50 ил исемлегенә керү. Максатыбыз кеше капиталын үстерү. Конференцияда катнашучылар берничә төркемгә бүленә. Ил дәрәҗәсендәге һәм төбәк үсеше, медицина кластерлары, икенчел чималны эшкәртүгә юнәлтелгән икътисад турында сөйләшәчәкләр. Халыкара чара кысаларында иртәгә дә түгәрәк өстәл янына җыелып сөйләшүләр, фикер алышлар һәм мастер-класслар дәвам итәчәк. Иң мөһиме, замана таләп иткән мәсьәләләрне бергәләп уртага салып хәл итү мөһим ди кунаклар. Татарстанда тәҗрибә уртаклашлык зур эшләр бихисап. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зеттинов, Яңа гасыр каналы. Бүген премьер-министр Алексей Песошин рәислегендә Татспиртпром җәмгыятенең директорлар советы утырышы узды. 6 айда компаниянең продукцияны сатудан кергән кереме 35% арткан. Шул рәвешле оешма бурычларын киметә алган. Барлык төрі бюджетларга түләгән акциз 10 миллиард сумнан артык. 8 октябрьдә Татарстан президенты Дәүләт Советына еллык юлламасын җиткерәчәк. Татарстан Дәүләт Советының чираттагы сессиясе 23 сентябрьдә уза. Бу хакта бүген парламентның президиум утырышында билгеле булды. Чираттагы утырышның көн тәртибенә 26 мәсьәлә чыгарыла, 19 республика законы һәм 2 федераль канун проекты. Гаилә, җир кодексына административ хукук бузулар турында канунга үзгәрешләр кертеләчәк. Шулай ук депутатлар Россия премьеры Михаил Мишустинга мөрәҗәгать әзерләгән. Ул социаль ипотека программасында катнашучы ана капиталын торак өчен түләргә рөхсәт бирүгә кагыла. 2020 елда кабул ителгән федераль канун 4000-нан артык гаиләгә бу мөмкинлектән файдалануны шикләгән иде. Парламент вәкилләре документка үзгәрешләр кертүне сорый.
Дагыстан мөфтиенең 2 урынбасары Болгар Ислам академиясына укырга кергән Татарстан мөфтие исә биредә докторантурада белем ала. Бүген ислам фәннәре докторы гыйлем дәрәҗәсен бирү тәртибенә багышланган матбугат конференциясендә әлеге уку йорты казанышларын билгеләп үттеләр. Ректоры вазифаларын башкаручы Айнур Тимирханов академиянең 6 докторанты докторлык диссертациясе якларга әзерләнүен әйтте. Бу уку йортын 2019 елда тәмамлаган Үзбәкстан егете Мирадил Хайдаров дипломы дөнья күләм дәрәҗәгә тиңләштерелгән. Академиядә Гарәп әмирлегеннән килеп укыган Мөхәммәд Аслам исә хәзер Абу-Дабида мөфти булып эшли. Әлеге уку йорты эшчәнлеге мөселман элитасын булдыруга юнәлдерелгән дип билгеләп үттеләр. Бүгенге көндә Болгар Ислам академиясе инде 15 ислам фәннәре докторын әзерләп чыгарды. Аларның эшкә урнашу мәсьәләсендә бернинди проблема юк. Алар инде безгә укырга кергәндә үк инде ислам өлкәсендә дә төрле мөфтиятләрдә, дәүләт учреждениеларында булсын, ислам уку йортларында инде эшләп зур тәҗрибә топлаган, хәтта ислам дөньясында танылган шәхесләр. Бүген Татарстанда авыл яшьләренең автобус туры тәмамланды. Мөмкинлекләр вакыты дип аталган акциядә республиканың 5000 егете һәм кызы катнаша. Аны оештыручылар бер ай эчендә иң ерак 100 авылда булырга өлгерә 15000 чакрым юл үтәләр. Исегезгә төшерәбез, Татарстан аграр яшьләр берләшмәсе хезмәткәрләренең республика буйлап сәфәре 22 августта башланган иде. Анда 35 яшькәчә егет-кызлар катнашты. Төрле торак пунктлардагы яшьләр белән очрашалар, аларның сорауларына җавап бирәләр. Грантлар һәм башка дәүләт ярдәме турында да мәгълүмат җиткерделәр. Теләк тәкъдимнәр дә кабул ителә. Бу эшнең максаты авылда калган яшьләргә тормыш шартларын яхшыртырга ярдәм итү. Ике төп нәтиҗә ул һәрбер районда хәзер безнең бар инициатив группа, инициатив команда үзләренең проектлары, идеяләре белән бергә һәм ел дәвамында Алла бирсә без алар белән бергә менә шул инициативаларны чынга ашырырбыз. Бу елларда Казанның игенчеләр сарае каршында тәмле Казан дип аталган гастрономия фестивале оештырылганда төрле милләт ризыкларыннан авыз итәргә, сатып алырга да мөмкин булачак. Казанның танылган аш-су осталары дәрес бирәчәк. Әлеге фестиваль тарихында беренче тапкыр фермерлар пычмагы эшләр дип көтелә. Алар җитештергән азык-төлек махсус тамга белән тәкъдим ителә. Чәйне татарча пешерергә һәм эчәргә дә өйрәтәчәкләр. Фестивальнең иң күңелле мизгелләре татар әбиләре белән танылган пешерүчеләрнең ризык әзерләүдә ярышуы. Сайлауда катнашып iPhone утарга мөмкин. 17 сентябрьдә минем Татарстан дигән челлендж башланып китә. 36 телефон уйнатылачак. Моның өчен тавыш биргәннән соң сайлау участогында фотога төшеп, сурәтне ВКонтактедагы яки Инстаграмдагы сәхифәгә куярга кирәк. Мой Татарстан хэштегы белән сайлау барган 3 көндә дә бүләкне һәр сәгать саен Народный Татарстан проектының социаль челтәрдәге турдан-туры эфирында уйнатачаклар. 19 сентябрьдә исә бу интернет майданчыкта күңел ачу программалары һәм татар эстрадасы йолдызлары чыгышында тәкъдим итәләр. Бүген Казанда Анатолий Карпов исемендәге шахмат клубы эшли башлады. Аның ачылыш тантанасына атаклы гроссмейстер үзе дә килгән. Анатолий Карпов шахмат буенча дөньяның 12нче чемпионы. СССРның атказанган спорт остасы. Аның исемендәге мәктәп Казан федераль университеты белән берлектә булдырыла. Бердә шахматчыларның әзерлек дәрәҗәсен арттыралар. Үзәктә төрле дәрәҗәдәге ярышларда үткәреләчәк. Шул исәптән онлайн технологияләрне дә кулланып. Анатолий Карпов билгеләп үткәнчә, Татарстан яшьләр арасында шахмат осталыгын үстерү буенча Россиянең иң яхшы төбәкләре өчлегенә керә. Без Казанның Казан дәүләт университетының шахмат традицияләрен дәвам итәбез. Студентларның һәм баш кала халкының бу үзәктә актив шөгыльләнәчәгенә ышанып калам. Синтез Сутубы командасы Чемпионнар лигасының яңа сезонына әзерләнә. Күптән түгел ялдан чыгып, Россия чемпионатында 2 уенда алар җиңәргә өлгерде. Синтез төп уенчыларын саклап кала алган, яңа спортчыларны да җәлеп итәләр. Чемпионнар лигасы квалификациясендә Казан командасының көндәшләре Венгрия, Черногория, Греция, Литва һәм Төркия клублары булачак. Матчлар сентябрьнең 20-сеннән 26-сына кадәр Черногориянең Подгорица шәһәрендә узачак. Тяжелая группа, хорошая команда. Төркемдә көчле командалар барсында беләбез, хәзерләнәбез, бар да яхшы булыр дип уйлыйм. Довольно сложные матчи будут. Матчлар җиңел булмаячак, командалар күп һәм көчле Европа сезонында Лент Трофи кубогы өчен ныклап көрәшергә исәп. Беренче квалификация уеннары уңышлы үткән 4 команда арасына керә алсак, аннары икенче квалификация башлана. Анда инде тагын да катлаулырак булачак. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз.
Вообще это классно, когда ты имеешь возможность жить и работать в городе, в котором ты вырос, где ты состоялся. И когда я стал уже непосредственно руководителем территории, что я ощущал в первую очередь, это ответственность и понимание того, что я должен быстро учиться. Я руководствуюсь принципом делать хорошо то, что от тебя зависит. Если я сейчас занимаюсь этим направлением деятельности, я должен делать его хорошо и честно. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания с заботой о каждом, с энергией для всех. Если вы носите очки, это реклама для вас. Весь сентябрь в салонах Корт Оптика. Очки для зрения на заказ по пакету «Эконом» всего 990 рублей. Гинекология здоровья семьи – это забота о женском здоровье с детских лет. Опытные гинекологи-эксперты, все виды диагностики и лечения, хирургические операции. Телефон в Казани 204 2 700. Мы разогнали выгоды на максимум. В автоцентре РРТ на Чуйкова автомобили Nissan с выгодой до 250 тысяч рублей. Звоните 212 30 10. Какой опасный момент! Коллекторы вышли на след и вот-вот начнут преследовать жертву. Но Банкрот-центр поможет списать долги, защитит вас и вашу семью. Записывайтесь на бесплатную консультацию. Акбарс домнан Qozondagi fatirlarga ипотека 3,9% башлап. Һәр кем өчен һәм бөтен чиргада. В РРТ Автомаркет есть автомобиль для каждого. Выгода до 150 тысяч рублей. Подробнее 216 2003 и на Чуйкова 54Б. Компания Луидор, официальный дилер Черри, представляет новый Черри Тига 7 Pro с премиальным набором опций по доступной цене. Цифровая зона управления с 3 экранами, бесключевой доступ, светодиодная оптика, круговые камеры обзора и кожаный салон с выгодой по трейд-ин до 70 тысяч рублей. Пройди тест-драйв уже сегодня в дилерском центре Луидор по адресу город Казань, улица Ярослава Гашека, 7, корпус 1, телефон 8 800 2002 402. Güzelim yoğunluklar һәм тирбаннар кибетләрендә көзгә грандиоз акция. Бары тик сентябрь аенда гына 50%-ка кадәр ташламалар. Güzelim кибетләр шелтәре. Без мөлаем булырга лаек. В Казанском цирке с 17 сентября новая цирковая программа «Золотой московский цирк». Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда көн буе яңгыр сибәләп торачак. Төньяктан килгән һава массалары тәэсирендә бу көннәр кояшлы җылы һава торышы белән сөендерергә ашыкмый. Түбәндәрәк урнашкан районнарда төнлә температура -2 градуска төшә, кырау төшәчәк. Түбән Кама, Яршаллы, Алабугада көндез 8 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә булытлы көн көтелә, температура 9 градус. Киләсе атнада төньяк циклонның җылы өлеше Татарстанга кагылып узачак. Моның тәэсирендә һава шартлары бераз үзгәрә, ди фаразлы синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көндез булытлы, кич белән яңгыр яву көтелә, җил төньяктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн булытлы һәм салкын булачак. Явым-төшемнәр көтелми. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта һава шартлары үзгәрми диярлек. Халык сынамышлары буенча агачлардан яфраклар тиз арада коелып бетсә, кыш иртә килер диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җилдәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Бездәге авыртуга түзәр хәл калмады. Миңа протез куйдылар, әмма ияләшеп булмады. Аякка баса алмадым. Доктор Оста исән калган буынны операциясыз коткарып калырга сүз бирделәр. Яңа буын инъекциясе ярдәмендә без югалган кимерчәк тукымаларны торгызырга һәм хәтта артрозның авыр формаларында булган буынның хәрәкәтчәнлеген кайтарырга өйрәндек. Мин протезлаудан баш тарттым. 2 тиземне дә дәваларга һәм авырту хакында башка бер кайчанда искә төшермәм дип өметләнәм. Казанда явым-төшемнәр көтелми, көн болытлы булачак. Температура 11 градуска кадәр.
төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 66%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы булу ихтимал. Сәламәтлегегезне саклагыз, исәнлектә күрешик.